Сәлем, бүгінгі шығарылышта TikTok'та икенче хатын изләү, Зәйдә Тулайым янып беткән һәйкәл һәм Евровидение. Хәзер толырак. Безнең беренче хәбәрнең чыганагы инде безнең партнерга әйләнеп киткән Татар-Информ. Татарстанның көньяк көнчыгышында сары кар төшү факты буенча тикшерү эше башланган. 18 мартта төрле социаль челтәрләрдә Татарстанның аерым районнарында сары кар яуган дигән видеоматериаллар, фотолар тарала башлаган һәм экологлар хәзер аны тикшерә башлаганнар, пробага карны алганнар, әле бөтенләй билгесез нәрсә ул. Мин башыма да китерә алмыйм нәрсә була ала, бәлки сезнең фикерләрегез бардыр. Һәм тикшерүнең нәтиҗәләре 7 көннән билгеле булачак. Бу шундый звонок фильмындагы бер шикелле 7 көннән барысын да беләчәкбез. Әлегә без көтәргә кирәк. Күптән түгел Зәйдә җиңүнең 75 еллыгы хөрмәтенә куелган азат итүче сугышчы һәйкәле Тулайым янып беткән. Ул тикшерү нәтиҗәләре буенча, әле тикшерү барагына яшүсмерләрнең ут белән уйнавы нәтиҗәсендә башланган. Ул яшүсмерләрне тапканнар һәм хәрби һәйкәлләрне юк итү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Бу вакыйгадан соң бер ел 2 юнәлештә тикшерү эше башланылды. Гомумән 2 юнәлеш буенча шундый проблема күтәрелде дип әйтергә кирәк. Беренчесе ул яшүсмерләр, әлеге балалар, икенчесе гомумән һәйкәлнең янып китү. Гомумән һәйкәлнең янганын күргәнегез бармы? Бу башкасы ми торган әйбер шикелле. Син шулай тыныч кына яшәп ятасың, ну һәйкәл ничек янсын инде ул? И һәйкәл янып бетә. И синең бөтен принципларың җимерелгән шикелле. Авыр күтәреп булмый торган әйбер. Һәм әлеге һәйкәл турында кыскача гына бу һәйкәлне проектка Зәй башкарма комитеты заказ ясаган була һәм заказны кабул итеп ала. Яшел Үзәндәге полимер эстетик фирмасы. Алар бу заказны кабул итеп алалар һәм бронза материалы урынына полимер композит тәкъдим итәләр. Һәм миллион ярымнан артык бәягә шул һәйкәлне бастыралар. Һәм менә шулай янып бетә дә инде ул. Һәм иң гениале беләсезме нәрсә? Бу һәйкәлне төзүчеләр янына килеп, алардан сораштыра башлагач, тикшерүчеләр ничек ул яна алды дип, алар җавап бирәләр. Утка чыдам һәм янып китә арасында бик зур аерма бар. Әлбәттә, бу логика ягыннан аңлатылган, бу дөрес җавап, әмма шулай дип аклану бу очракта искиткеч, просто гениально. Берничек тә менә цитаты великих язып куярга кирәк. Һәм иң куркытканы мине бу очракта ул балалар. Балалар анда яшүсмерләр дип язганнар, әмма бу эшне башкаручыларның иң кичкенәсенә 9 яшь, иң улысына 11 яшь. Бу каны кызышканга чыдый алмый торган 15-16 яшьлек бала түгел, яшүсмер түгел, бу әле сабый. Һәм аның аңлы рәвештә менә шулай эшли алуына бөтенләй ишанасы килми. Минем ишанасы килә, алар белән әти-әниләре яхшылап тәрбия дәресләре алып бармаганнардыр, аларга һәйкәлләрнең ни өчен куелуын, нәрсәгә кирәклеген, аларның нигезендә нәрсә икәнен аңлатмаганнардыр дип ишанасы килә. Бу дөньяда TikTok дип әйтәбез бит инде, берәүләр анда үзләренә хатын эзлиләр. Икенче хатынын. Беренчесе бу турыда белә. Һәм аңа эзләргә ярдәм итә. Аңлатам. Нәргизә һәм Сергей интернетта танышалар. Бер ел элек аларның никахлары була. Сергей инде күптәннән ислам динендә, Нәргизә туйдан соң, никахтан соң ислам диненә күчә, яулык бәйле дин белән тирәнтен кызыксына башлый. Һәм никах алдыннан гына Сергей Нәргизәгә шундый бер бик кызыклы тәкъдим ясый. Икенче хатын алырга. Нәргизә башта бик кабул итеп бетерә алмый бу фикерне, әмма соңыннан ризалаша һәм хәзер алар TikTok'та бергәләшеп үзләренә икенче хатын эзлиләр. Бу ситуацияны хайп яки шаяру түгел, шаяру дигән вариантны бөтенләй читкә алып куйсак, бу чын барлык дип уйласак, монда бик күп сораулар барлыкка килә. Менә иң беренче факт, алар әлеге гаиләне, әлеге икенче хатын белән гаиләне рәсми рәвештә теркәргә җыенмыйлар. Мин аңлап бетермим, менә кайсыдыр җирем белән сизәм, ниндидер хәйләсе бардыр шикелле бу фактның. Әмма түгел аңлап бетермим, бәлки сез аңлыйсыздыр. Алар бергә дус тату яшәргә, бер түбә астында кимендә 10 бала тәрбияләп, бергәләп бәхетле яшәргә телибез дип әйтәләр. Ярар, әгәр дә ир белән хатын бу турыда ачыктан-ачык сөйләшеп, икесе дә аның плюсларын һәм минусларын яхшы аңлап, моңа аңлы рәвештә баралар икән, бик әйбәт. Бу һәр гаиләнең үзе сайлаган, үзе барган адымы. Әмма монда беләсезме нәрсә? Куркыныч. Куркыныч дип әйтергә кирәктер инде. Нәргизә күп хатынлылыкның файдалы яклары, яхшы яклары турында сөйләгәндә, шундый бер кызыклы гына әйбер әйтеп үтә.
Ул әйтә, әгәр дә кияүгә чыкканнан соң, өйләнешкәннән соң ир белән хатын күп ир-атларның башка хатын-кызларга күзләре төшә башларга мөмкин. Ә хыянат итү бик зур гөнаһ һәм аның өчен җәһәннәмгә эләгәләр. Һәм шундый теләк барлыкка килмәсен өчен ир-атның янында ике хатын булырга тиеш һәм ул хыянат итмәячәк. Әгәр дә хатыны ризалашмый икән иренең икенче хатын алу теләгенә, ире хыянат итсә, иренең җәһәннәмгә эләккәненә хатын үзе дә гаепле булачак. Менә мондый фикерне мин көлеп сөйлим, әмма бу шундый котышкыч. Бу фикерне ир-ат әйтсә, мин әле бер төрле карар идем, әмма моны хатын-кыз әйтә, аңлы рәвештә уйлап әйтә. Просто нәрсә әйтергә дә белмим. Надеюсь, алар үзләренә яхшы хатын табырлар. Аларның барысы да яхшы булыр, ул хатын да алар шикелле уйлый торган булыр. Беркем дә бәхетсез булмас, беркем дә хыяллары челпәрәмә килмәс дип өмөтләнәс килә. Сезнең арагызда Евровидение караучылар бармы? Мин үзем шәхсән соңгы берничә елда Евровидениеның прям бик шундый фанатына әйләнеп беттем. Мин бик яратам аны карарга, бик яратам аны күзәтергә. Нәрсә генә әйтсәләр дә, ул шоу турында, ул сәясәткә корылган, анда фриклар гына җыела дип әйтсәләр дә, мин ел саен үземнең плейлистыма 2-3 булса да мотор үземә шаклы җыр табам. Ярар, бу монсы ул кадәр мөһим түгел. Соңгы елда безнең Евровидениегә бәйле шау-шу купты бит әле. Нәрсә булды? Узган ел ковидка бәйле рәвештә Евровидение булмыйча калды һәм бездән анда Little Big барга тиеш иде, әмма алар бармадылар. Һәм Евровидение белән кызыксынучылар анда инде алар быел да алар барырлар дип уйладылар, әмма Little Big баш тартты һәм быел бездән Манижа барачак. Беренче каналда туры эфирда тавыш бирү нәтиҗәсендә Манижа сайланды. Әлеге тавыш бирүнең гадел түгеллегенә бәйле бер нәрсә дә әйтмим, анда ансы бөтенләй икенче мәсьәлә. Әмма Манижаның Russian Woman дигән җыры бездән Евровидениегә барачак. Бу факт. Һәм әлеге җырында Манижа бик мөһим һәм бүгенге көн өчен хатын-кызларның тормышына бәйле мәсьәләләрне күтәрә. Ул хатын-кызларга җәмгыять тарафыннан басым, гаилә кору мәсьәләсе. Һәм гомумән үзенең сүзләренчә, бу җыр соңгы берничә йөз елда Россиядагы хатын-кызның дөньяга һәм үз-үзен кабул ителешенә бәйле үзгәрешләр турында җыр. Искиткеч, мин аның мәгънәсенә ул кадәр бәйләнергә дә теләмим. Миңа яңгырашы ягыннан ул бик ошады һәм мәгънә ягыннан да инде. Әмма ни өчендер күпләр, үзебезнекеләр, Россиядагылар дип әйтик инде, бу җырда кимсетү элементлары тапканнар, аеруча хатын-кызлар. Ничек инде Таджикистаннан килгән кыз Россия хатын-кызлары турында шулай җырлый ала. Ничек ул аларны күрсәтә ала. Анда берәү язган әле, Елена Ваенга чыгып җырласын, менә ул рус хатын-кызы һәм ул гаделрәк булачак дип. Ул милләтче һәм ул рус хатын-кызларыннан көлә, аларны симез дип атый, аларны кимсетә. Һәм менә бу ситуация, мин чамалы идем безнең илдә кимсенергә яратучы кешеләрнең күп булуын. Әмма мин аларны андый котышкыч зур масштабтадыр дип уйламыйдым. Һәм бу ситуация ниндидер лакмус кагазы шикелле булды. Общественный срез дип әйтергә буладыр аны. Менә күрсәттеләр җыр һәм меңләгән хатын-кыз бу җыр мине кимсетә дип әйттеләр. Ә анда киресенчә ул аларны күтәрә, аларны мактый, аларның никадәр көчле рухлы икәнлекләрен күрсәтә. Бу кешенең эчендә нәрсә бар, шул чыга дигән сүз минде. Һәм иң котышкычы, иң куркынычы, шул хатын-кызлар, Манижаны милләтчелектә гаепләгән хатын-кызлар Манижага Таджикистанга кайтып китәргә тәкъдим итәләр. Бу шуннан да эчендә нәрсә бар, шуны күрә дигән әйбергә мисалдыр инде. Әмма иң кызыгы, бу җыр чит илдәгеләргә бик нык ошаган һәм алар бик күп реакциялар төшерәләр YouTube'та бу җырга. Һәм бу хәлдән соң, бу кадәр күп күләмдәге хейт килгәннән соң, Манижа Ксюша Собчакка интервью бирде. Ул интервью барышында, әлбәттә, мин бер нәрсә булмаган кебек рәвеш чыгарып йөри алмыйм. Миңа авыр бу кадәр хейттан, әмма мин үземне бик яратам, мин үземне беркемдә кимсетмәгәнемне ачык аңлыйм. Шуңа күрә мин ул кешеләргә үпкәләмим дип әйтә. Һәм Манижа искиткеч самоирониясы көчле булган кеше булып чыкты. Аннан соң ул шушы темага шаяртып үзенең YouTube каналында бер кызыклы видео да чыгарды. Һәм миңа калса, мондай җыр белән безнең Евровидениедә җиңүгә шанслар бик зур. Ә телеккә килгәндә, мин бит һәр чыгарылыш саен сезгә теләк телим. Сезгә Манижадагы кебек яхшы самоирония телим. Шуның белән шул, сезнең белән Гүзәл иде. Сау булыгыз.